Исәнмесез, кадерле укучыларым. Мин сезне онлайн мәктәптә күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән алдагы дәрестә кислоталарны өйрәнә башладык. Бүген кислоталарны өйрәнүебезне дәвам итәбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән кислоталарның химик үзекләре белән танышып үтәчәкбез. Роберт Бойл, инглиз галиме, Германиядә Глобердан хлорид кислотасы ала. Хлорид кислотасы алгачтан ул аның белән тәҗрибәләр үткәрә башлый. Тәҗрибәләр үткәргәндә ул аны ялгыш кына түгеп җибәрә. Төгелгән кислота миләүшә чәчәкләренең таш яфрагына эләгә. Ләкин ни гаҗәп, миләүшә чәчәкләренең таш яфрагы төсен үзгәртәләр, җитә кызыл төскә керәләр. Бу хәлне күргәчтән Роберт Бойл бик нык гаҗәпләнә һәм башка чәчәкләрендә таш яфраклары белән тәҗрибәне эшләп карый. Роза, Василек, аларның да таш яфраклары төсен үзгәрткән. Роберт Бойл уйлап торганнан соң моны күрсәткеч, индикатор дип атый. Шуннан соң бу индикатор белән башка химикларда кислоталарны билгеләгән вакытта куллана башлыйлар. Кислоталарның химик үзекләрен өйрәнәбез. Беренче тәҗрибә индикаторларга тәэсире дип атала. Пробирка салам хлорид кислотасы. Минем кулымда хлорид кислотасы. Анарга индикатор алам. Метил оранж. Метил оранжны алам, индикаторны бер генә тамчы тамызабыз. Мәк чагыштырабыз. Метил оранж кислота эремәсендә алсу төскә керә. Әйдәгез, хлорид кислоталарның фенофталинга тәэсирен карыйбыз. Фенофталин алам, ул безнең үтә күренмәле. Индикаторны бер генә тамчы тамызабыз. Тамызам. Күргәнегезчә, индикатор безнең кислотада төсен үзгәртмәде. Димәк, шуңа күрә кислоталарны билгеләгәндә фенофталинны кулланмыйлар. Хәзер сезнең белән индикатор кәгазе белән эшлибез. Алам пробиркага салам әзгенә кислота. Куркынычлык техникасы кагыйдәләрен үтибез. Этикетка безнең учагында кала. Капкачын ябып куябыз. Алам индикатор кәгазе. Минем кулымда универсаль индикатор кәгазе. Мин аны тигезем кислотага. Һәм карыйбыз. Кислота тигезгәндә ул безнең 0 санына туры килә. Димәк, бу безнең алдта көчле кислота тирәлеген күрсәткәнлеген. Бу тәҗрибә белән без сезнең белән укучылар индикаторларның кислотада төсләрен үзгәртүләрен карадык. Әйдә, сезнең белән икенче тәҗрибә эшләп карыйбыз. Металларның кислоталар белән реакциясен. Алабыз эш пробирка. Эш пробиркага да салабыз металлар. Минем кулымда магний порошогы. Салам магний порошогы. Һәрберсенең үзенең кашыгы булырга тиеш. Якка куям. Алам тимер порошогы. Чиста кашык алам. Һәм шулай бераз гына пробиркага тимер порошогы салам. Кашыкны якка куябыз. Алам өченче металл бакыр. Бакыр металлын кул белән тотсак та ярый, чөнки ул безнең тормышта, көндәлек тормышта кулланабыз. Эш пробиркага да салам кислота. Игътибар белән карыйбыз. Реакцияләрнең тизлеген тикшерәбез. Мин магнийга салам хлорид кислотасы. Реакция тиз бара. Магний безнең хлорид кислотасы белән реакция керде. Димәк, магний бөтенләй эреп бетте безнең. Икенчесен. Тимергә салам хлорид кислотасы. Тимер белән реакция әкренрәк бара. Бакырга салам хлорид кислотасы. Бакырга хлорид кислотасы салгачтан сез анда бернинди үзгәрештә күрмисез. Бакыр хлорид кислотасы белән реакциягә керми. Шундый тәҗрибәләрне Николай Николаевич Бекетов эшләгән. Һәм эшләгәннән соң металларның этеп чыгару кеше рәтен төзегән. Ул таблица атала металларның активлык рәте, яки металларның электрохимик көчәнеш рәте. Бу металларның электрохимик көчәнеш рәтен игътибар белән карасагыз, металлар бара һәм алар арасында водород, не металл аралашкан һәм яңадан китә металлар. Мәк шулай итеп, бу таблица буенча металларны беләбез водородка кадәр булган металлар һәм водородтан соң булган металларга. Бу рәттә водородка кадәр торган барлык металлар аны кислотадан этеп чыгаралар. Нитрат кислотасы искәрмә, ул күпчелек металлар белән реакция кергәндә водород турына башка газлар айырып чыгара. Электрохимик көчәнешләр рәтендә водородка кадәр булган металлар һәм водородтан соң булган металларны карап иттек. Водородка кадәр булган металл плюс кислота килеп чыга плюс водород. Нитрат кислотасы алырга ярамый. Әйтеп иттек біз аны сезнең белән шулай бит. Әйдә, үткәргән тәҗрибәнең реакцияләрен язып алабыз. Без сезнең белән алдык магний металлы. Магний плюс H-хлор. Безнең килеп чыкты магний хлориды
магний язабыз хлор. Магнийның валентлыгы 2, хлорның валентлыгы 1. Шуңа күрә килеп чыга магний хлор 2 плюс H2. Тигезлибез. Күренеп тора хлор безнең сул якта 1, уң якта 2. Демәк, сул якта хлор алдына куябыз 2. Игътибар белән карасак, реакция тигезләнде. Икенче тәҗрибә мин сезгә алдым тимер порошок, салдым хлорид кислотасы. Ул тәҗрибә безнең әкренрәк барды. Барлыкка килә феррум, язабыз хлор. Истә калдырырга кирәк, тимернең валентлыгы 2 һәм 3 була. Хлорид кислотасы белән кергәндә тимернең валентлыгы була, балалар 2-гә тигез. Хлорның валентлыгы 1. Формула килеп чыга: феррум хлор 2 плюс H2. Тигезлибез. Хлорид кислотасы алдына куйдык 2. Тәҗрибәдән күренгәнчә, бакыр бөтенләй реакция кермәде. Чөнки бакыр водородтан соң урнашкан. Ул безнең хлорид кислотасы белән реакция керми. Икенче кагыйдәне карап үтәбез. Металл водородтан соң урнашкан металлар 2 төрле кислота белән генә реакция керәләр. Металл плюс H2SO4 куертылган, нитрат кислотасы куертылган һәм нитрат кислотасы сыйгайтылган. Бу очракта барка килә тыз, газ, су. 3 төрле мәддә барка килә. Әдә язабыз реакция. Мәсәлән, купрум плюс HNO3. Бу реакцияләрнең кагыйдәсе язылганны слайдта күрәрсез. Барлыкка килә купрум NO3 шикелләтелгән. Чөнки бакырның валентлыгы 2-гә тигез, нитрат кислотасының валентлыгы 1-гә тигез. Монда индекста безнең тора 1-ле, шуңа күрә без 1-ле язабыз. Купрум NO3 шикелләтелгән. Плюс барлыкка килә безнең газ. Кагыйдәне карасак, слайдта сез күрәсез. Әгәр дә мин куертылган нитрат кислотасы алам икән, ул вакытта минем барлыкка килә газ NO2 плюс H2O. Бу мондый реакцияны тигезли алмыйбыз без сезнең белән. Бу оксидлаштыру кайтарылу реакциясе кагыйдәләренә керә. Без шушы кагыйдәләргә нигезләнеп тигезлибез. Ләкин әйдәгез башка төрле мискә тигезләп күрсәтәм, ләкин бу тигезләү бик дөрескә керми. Игътибар белән карасак, тигезләнгән вакытта әгәр дә безнең токсондагы атом килеп чыга икән, без аны тигезләргә авыр. Шуңа күрә джепсонга әйләндерү өчен су алдына 2-ле куябыз. Джепсонга әйләндерәбез. Водород булды безнең 4 атом. Уң якка куям 4-лене. Һәм безнең килеп чыкты уң якта 4 водород атомы. Хәер, саныйм азотларны, азот безнең 4-тә. Уң якта 2, 4-тән 2-не алам, кала 2. Саныйбыз кислороднарын 4 тапкыр 3, 12. 6 плюс 4, 10, плюс 2, 12. Реакциябыз тигезләнде. Кабатлап үтәм. Без булай хәзер генә тигезләргә өйрәндек. Дөресрәге бу тигезләү, оксидлаштыру кайтарылу реакциясе нигезләнеп тигезләнә. Металл плюс кислотаның 3-нче кагыйдәсе белән танышып үтәбез. Металларның барысы да водородка кадәр урнашкан һәм водородтан соң урнашканнары да димәк куертылган сульфат кислотасы белән, куертылган нитрат кислотасы белән һәм сыйгайтылган нитрат кислотасы белән реакция керәләр. Һәм бу очракта шулай барка килә тыз, газ, су. Бу кагыйдәне балалар мин сезгә язам гына истә калдырыр өчен, ләкин реакциясын тигезлибез. Соңрак 9-нчы сыйныфның 1-нче дәресләрендә оксидлаштыру кайтарылу реакцияләрен өйрәнгәннән соң. Шуңа күрә бу кагыйдәне әйтәм, ләкин тигезләмибез. Кислоталарның 3-нче химик өзекләренә күчәбез. Нигез оксиды яки амфотероксид плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Реакция тибы алмашу. Ни өчен алмашу? 2 катлаулы матдә состав өлешләре белән алмашалар. Алабыз калий оксиды, калий 2O. Калийның валентлыгы 1, кислородның валентлыгы 2, шуңа күрә формула килеп чыга калий 2O. Кушабыз бромид кислотасы, H-бром. Водородның индексында тора 1-ле. Шуңа күрә килеп чыккан тызның формуласында бромның валентлыгы 1 була. 1, калийның валентлыгы 1, калий бром формуласы килеп чыга. Плюс кагыйдә буенча барка килә су. H2O. Реакцияны язып бетердек, тигезлеген тикшерәбез. Күренеп тора, калийлар тигез түгел, калий бром алдына куям 2-лене. Һәм безнең шул очракта бром 2 булды. Димәк, H-бром алдына куям 2-лене. Водородларны карыйм, сул якта 2, уң якта шулай 2, һәм соңгысы саныйм кислородны. Кислород сул якта да 1 атом алынган, уң якта да 1 атом алынган. Димәк, безнең реакциябыз тигезләнде. 4-нче химик үзекләренә күчәбез. Нигез яки амфотер гидроксид кислоталар белән реакция кереп, тыз һәм су барлыкка китерәләр. Шулай ук реакция тибы алмашу. Катлаулы матдәләр состав өлешләре белән алмашалар. Алабыз натрий гидроксиды. Язам натрий OH.
Плюс алам орта фосфат кислотасы H3PO4. Кагыйда буенча барка килә тоз плюс су. Нәрсәсен ул тоз? Тоз ул металл атомыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләр. Натрийның валентлыгы 1, PO4ның валентлыгы 3-кә тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга: натрий HPO4 плюс H2O. Реакциянең тигезлеген тикшерәбез. Натрийлар күренеп тора, тигез түгел икәнлеге. Натрий ашалына куям эшлене. PO4 сол якта да 1 алынган, оң якта да 1 алынган. Саныйм. Бадартларны, бадарт безнең 3 тапкыр 1. 3 плюс 3 6 була. Мен оң якта су алдында 6-ны белән 2-гә килеп чыга 3. Димәк, реакциябез тигезләнде. Килеп чыккан матдәнең исеме натрий орта фосфаты. Кислоталарның тозлар белән реакциясын карап үтик. Аның өчен мин алам көмеш нитраты һәм аңа хлорид кислотасы кушам. Көмеш нитраты үтә күренмәлестәге эреме. Мин аңа хлорид кислотасы кушам. Безнең үзгәреш барды. Ак төстәге утырым барка килә. Синегенә карасак,